Хайырлы көн, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Татарстан 24 телеканалында турдан-туры эфирда мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көн теләп, сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Юлларны яратам, юлларның шиге юк. Гел алга барганда юлларның тары юк, киңе юк. Дип яза тапшыруыбызның бүгенге кунагы автор башкаручы популяр җырлар авторы Рафиз Габделганиев. Әйе, чыннан да аның иҗатында шикләр юк сыман. Ул һәр вакыт эзләнүдә гел алга бара. Аның күңеле моң белән тулган. Бүген без Рафиз әфәнденең үзенчәлекле иҗаты турында сөйләшербез. Хәерле көн, исәнмесез, хуш килдегез. Хәерле көн, Гөлүсә. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар, дуслар, барыгызга да матур уңышлы көннәр телим. Тапшыруыгызга чакырганыз өчен һәм гомумән минем иҗатыма игътибар иткәнегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Сезгә бик зур рәхмәт, шулай безне зурлап килгәнегез өчен. Һәм тамашачыларыбызга тагын бер кат искәртеп узасым килә. Безнең тапшыруыбыз турдан-туры эфирда бара. Әгәр сезнең кунагыбызга сорауларыгыз бар икән, безгә шалтыратыгыз. Студиябызның телефон номерларын сез хәзерге вакытта экраннарда күрәсез. Рафис әфәнде әңгәмәбезгә күчкәнче башта сюжет карап битәргә тәкъдим итәм. Ул инде билгеле сезнең хакта булыр. Бергәләп карыйк әле. Игътибар экранга. Композитор, бихисап популяр җырлар авторы Рафиз Габделганиевны моңга мөкиббән хокук сакчысы дип атыйлар. Рафиз Габделбари улы Апас районы Зур Болгай авылы егете. Белеме буенча юрист, Казан дәүләт университетын тәмамлаган. Ләкин һөнәренең җитдилеге рәхәтләнеп иҗат дөньясында кайнарга комачауламый. Хәзерге вакытта Рафиз Габделганиев җырларын Салават Фәтхетдинов, Бәширә Насырова, Габделфәт Сафин, Ильяс һәм Гүзәл Бахлар, Раяз Фасыйхов, Ришат Фазлый Әхмәтов һәм башка күп санлы артистлар башкара. Ул иҗат иткән җырлар тамашачы йөрәгендә үз урынын табу белән бер рәттән татар җыры, яңа татар җыры, Болгар радиосы милли премияләрендә дә лаеклы бәясен алды. Менә шундый күренекле шәхесләребезнең берсе бүген студиябызның кунагы. Рафис әфәнде, менә сюжетта да әйтелде, сез бик күп еллар буе прокурор булып эшләгәнсез, бу инде шактый җаваплы, төгәл һөнәр дип әйтергә кирәк, шулай бит. Әмма иҗат эшенә килгәндә, инде иҗатчының күңеле ул билгеле хисле дә булырга тиеш, шулай бит, һәм ниндидер җиңеллек булырга тиеш. Менә бу ике юнәлешне ничек бәйли алдыгыз? Димәк, гармония барлыкка китереп була, шулай бит? Беләсезме, миңа бу сорауны биргәннәре бар. Гомумән, юриспруденция һәм иҗат, сәнгать эше алар бер-берсенә бик каты бәйләнгән. Менә әгәр без тарихка карасак, безнең бийек якташыбыз Гавриил Державин, ул Лаиш районыннан, ул инде белгәнебезчә бик күп кенә тарихи әсәрләрнең авторы да, бик күп кенә поэмаларның да. Һәм ул дәүләт хезмәткәре, юрист нәкъ шулай ук, дәүләт органнарында хезмәт итә бик озак кына. Ә инде якынрак карасак, безнең чоргарак карасак, мәсәлән, әле шул ук, мәсәлән, Анна Ахматова, даже бик композиторыбыз Петр Ильич Чайковский, да, алар белеме буенча юристлар булганнар. Әле Чайковский советник юстиция хезмәтендә хезмәттә иткән. Патшаның сарайында. Ә инде тагы да якынрак безнең чорга карасак, совет чорына әгәр туры килсәк, мәсәлән, юристлар арасында танылып торган кешеләрнең берсе ул Гомәр Бәширов. Без әгәр белсәк, Намус романын язучы, ул патриотик стильдә язылган, заманында бик туры килә. Гомәр Бәширов тикшерүче булып эшли баштан. Аннан соң Балтач һәм Дөбияз районнарында судья, казый булып эшли. Ә инде бүгенге көн юристларына килгәндә, мәсәлән, мин әйтеп китер идем, менә безнең элеккеге Татарстанның прокуроры Кафил Фәхрәзич Амиров бар иде, ул бик күп кенә язмалар авторы нәкъ шулай ук. Ә бүгенге көндә хезмәт итеп килүчеләр арасыннан Флюр Нурдинович Багаудинов һәм Альберт Давлетович Кашаев. Һәм шулай ук сездә бу исемлектә. Беләсезме, бәлки бу исемлек бик зурдыр. Мин инде бу исемлеккә кемнәрне кертәс килә. Менә юристлар арасыннан шагыйрьләр, язучылар бар. Ә менә язучылар арасыннан юристлар, прокурорлар, судьялар уже була алмый. Шуңа күрә бүгенге көндә бәлки язучылар арасында, шагыйрьләр арасында да
юридик белемле кешеләр бардыр. Мин кемнәрнеңдер исемнәрен атап китмәгән булсам, гафу үтенәм. Мин инде бу очракта нәрсәгә игътибар итер идем? Менә юрист булып, юридик өлкәдә дә ниндидер эз калдырган, ниндидер хезмәт башкарган, һәм шулай ук иҗат өлкәсендә дә ниндидер эз калдырган һәм ниндидер хезмәт башкарган кешеләрне мин менә шулай аларны әйтеп китәсем килгән иде. Рафис әфәнде, менә иң беренчеләрдән булып зур сәхнәгә сезнең җырыгызны Татарстанның халык артисты Габделфәт Сафин алып чыга, шулай бит. Менә бу хәл ничек булды? Сез аның белән якын аралаша идегезме, әллә инде тәкъдим иттегезме сез аңа? Беләсезме, минем беренче җырлар алар студент вакытында безнең Тулай торакта гына яңгырый торган иде. Төрле мероприятиеләрдә инде шул студентлар белән җыелган вакытта, аннан соң безнең вакытта строй отрядлар бар иде, без бит чыгадыр авылларга, районнарга җибәрәләр иде. Инде 2008 елда мин Татарстанны бер кат әйләнеп чыкканнан соң Казанга әйләнеп кайтырга туры килде. Мин башта эшләдем Чирмешән районында, Мамадыш районында, Арча районында. Анда инде башка төрлерәк көнкүреш, анда инде башка төрлерәк тормыш көнкүреш башка төрлерәк. Казанга күчеп килгәчтән инде күбрәк элемтә башланды инде иҗат кешеләре белән. Аннан соң Казанда торгач бит концертларга, театрларга да еш йөрелә. Кешеләр белән гел аралаша торасың. Габделфәт Сафин бит ул Арчадан. Шуңа күрә безнең аны белән танышлык шул вакытта инде киткән иде. Гаиләсе белән дә, аның Рузилә белән дә минем аларга бик зур менә рәхмәт сүзләрен җиткерәс килә. Чөнки әле ул вакытта минем җырларның берсе дә сәхнәдә яңгыраган түгел иде. Алар шуны игътибар итеп зур сәхнәгә алып чыгып, алар дәрәҗәсендә күрсәтелгәч, аннан соң инде минем үземдә дә ниндидер бер ышаныч барлыкка килде, менә җырларның шундый дәрәҗәсе икән дип. Һәм инде башка җырлаучыларның да аларда да ниндидер бер теләкләре туры килде. Менә бу кешенең дә җырларын җырлап карыйк әле дип. Һәм менә миңа калса, Габделфәт Сафин башкаруындагы әлеге җыр сезнең күңелегездә инде аерым бер кадерле урын алып тора торгандыр, шулай бит? Инде ул беренче, ул җырды беләсезме, ул җыр язылган иде 91-92 елда, сәхнәгә чыкты ул 2006-2008 елда гына, ул 20 ел. Үз вакытын көтеп яткан дигән шулай бит? 20 ел шунда куядыр яткан. Рафис әфәнде, менә сез бит инде көйдә иҗат итәсез. Һәм шул ук вакытта җырларның сүзләрен дә үзегез язасыз, шулай бит? Менә шулай да беренчеләрдән булып кайсы туа? Менә кайбер композиторлар бит инде әйтәләр, менә мин башта нинди дә булса күңелемә яткан шигырьне табып алам, аннан соң көй язам диләр. Яисә инде киресенчә дә булырга мөмкин. Монда бөтен эш сезнең истә. Беләсезме, мин шагыйрь дә түгел, шагыйрьгә дә санамыйм, үземне композитор да түгел. Мин союзда да тормыйм. Мин үземне саныйм менә шундый бер иҗатка бер ихлас кеше дип. Теге яки бу темага шигырь яки җыр язырга минем туа менә ниндидер булса тема белән кызыксынганнан соң. Инде кайбер җырларны мин инде язам, мәсәлән, ни өчен менә бездә татар эстрадасында мондый җырлар юк дип. Мин мәсәлән, бәләкәй вакыттан үзем үсмер вакыттан ук бик каты тыңлыйм. Высоцкийларны, Визборларны, Агуджаваларны, аларның җырларында күтәреп чыккан темалар, безнең татар эстрадасы ул башка төрлерәк бит инде. Ул күбрәк халык иҗатына нигезләнгән, аның нигезендә моң тора, айруча бер. Инде бу мин күтәреп чыга торган стиль, ул ничектер татар эстрадасына хас түгел. Беренче, менә шундый темаларны мин уйлап җырлыйм. Минем шул мин атап үткән язучыларның җырларына шатыбрак язылган җырлар да бар. Инде икенчесе, күп кенә җырчылар белән, күп кенә иҗат кешеләре белән аралашу нәтиҗәсендә туа бит мәсәлән ниндидер фикер. Вот мәсәлән, менә бу җырчы менә шулай җырлый. Менә аңа туры китеребрәк, менә шундыйрак җыр язасы килә мәсәлән. Аның белән сөйләшү нәтиҗәсендә инде аның да теләген беләсең, менә булайрак булмас микән, менә булайрак булмас микән дип. Менә шундый килеп чыккан җырлар да безнең бар. Алар бик популяр да булып киттеләр, бик әйбәт тә, бик матур да. Менә мәсәлән безнең Бәширә Насыйрова җырлый минем Салхун дигән җырны.
Biz инде аның салкын дигәч исеме матур түгел дип көтәм җылы җилләр Жылыттыгызмы? искәнендә көтәм җылы җилләр искәнен дип без аны инде бу җырны язганда мин бик күп уйлап җөргән идем. Менә Стас Михайловның холодно дигән җыры бар иде. Менә ул була бит. Бар урамдагы салкынлык, бар күңел эчендәге нинди бер салкынлык. Аны бит җиткерергә кирәк ничек тә булса. Әйе, без күбрәк җылылык турында җиткерергә тырышабыз. Ничек итеп яратканыбыз турында, ничек тә булса. Менә бу шундыйрак инде. Минем җырлар күп түгел. Мин менә иҗатыма әгәр 12-13 яшемнән шигырьләр яза башлаган булса, мин 40 елга әле бер 40-50 генә җыр язып торам, ашыкмыйм да. Шуңа күрә Күп түгел, ләкин миңа калса инде сыйфатлы дип әйтергә кирәктер. Сыйфатын инде анысын мин бирмим дәрәҗәсен, аның инде тыңлаучылар бирә инде дәрәҗәсен, һәм беренче чиратта аны башкаручылар бирә инде. Чөнки мин бирергә тырышам җырларны инде безнең Татарстанның халык артистларына, атказанган артистларга. Алар инде минем уйлавымча үзләренең һөнәрләренә бик җаваплы карыйлар. Һәм кемдер кушкан өчен генә алар ниндидер җырны сәхнәгә алып чыкмыйлар. Инде алар чынлап та тамашачыларга кабул килсен өчен дә, һәм бүгенге көн таләпләренә туры килсен өчен дә, һәм гомумән безнең татар әдәбиятына, сәнгатенә туры килә торган очракта гына үзләренең репертуарларына алалар дип ышанып калам инде. Менә алдарак әйтеп үттегез, мин композитор да түгел дидегез, шагыйрь дә түгел дидегез, шулай бит күңелемдә менә шушы иҗатка бер тартылу бар дидегез. Шулай да менә бүгенге көндә авторлар арасында аралашу бармы? Сезгә менә читтән караш кирәкме? Әлбәттә, инде менә бер 20 ел алда мин бик игътибар иттем Зөлфәт Хәкимнең иҗатына, аның җырларына, һәм аның стилистикасына. Бүген көндә мин аралашам Илнар белән, шул ук Айдар белән. Аларның инде фамилияләре буенча беләләр инде башкаручылар, тыңлаучылар. Алар инде бик күп популяр җырларның, бик күп көйләрнең авторлары. Без алар белән аралашабыз, күрешәбез, сөйләшәбез инде. Бер-беребез белән әзрәк шулай төрткәләшәбез дә әле кай вакытта. Бәхәсләр дә туа торгандыр. Бәхәсләр ул шундый күңелле бәхәсләр. Иҗади бәхәсләр. Шагыйрьләр белән инде текстлар язучылар белән без бик дусларча бик аралашадык. Рөстәм абый белән Закулан мәрхүм инде ул. Мин соңгы арада әзрәк аралаша башладым язучылар союзында. Беләсезме, шундый әйбер бар. Бүгенге көндә татар эстрадасында өстенлек алалар профессионал шагыйрьләр белән язылган шигырьләр түгел. Күбрәк менә безнең кебек үзешчән шагыйрьләр белән, шигырь язучылар белән. Ул бер яктан караганда яхшы да, бер яктан караганда бик яхшы да түгел. Чөнки иҗади яктан, әдәби яктан, тулылык ягыннан әлбәттә инде профессионал шагыйрьләр алар үз эшләрен яхшы беләләр. Инде икенче яктан караганда инде без халыкка якынрак. Күңел җылысы үзенекендә шулай бит. Чөнки без көн саен алар белән аралашабыз, без алар арасында, шуңа күрә күрәсең бүгенге көндә безнең кебек кешеләр әзерләгән әйбер күбрәк тыңлаучы тарафыннан хуплана. Рафис әфәнде, менә шушы урында тукталып, тагын бер сюжет карап бетәргә тәкъдим итәм. Менә чыннан да субханалла, эстрадабызның иң талантлы башкаручылары сезнең җырларыгызны бик рәхәтләнеп җырлыйлар. Менә бу көннәрдә безнең хәбәрчебез кайбер иҗатташ дусларыгыз белән аралашып кайтты, махсус сюжет әзерләдем. Бергәләп карыйк әле. Бу сезнең өчен миңа калса сюрприздер, шулай бит? Бу хакта әйтмәделәрме? Юк, бу хакта әйткәннәр юк берсе. Әйдәгез, бергәләп карыйк, игътибар экранга. Рафис Габделганиевның иҗаты бай, моң шишмәсе тулы, иң мөһиме аның җыр-моңнары халкыбыз йөрәгендә. Иҗатташ дуслары автор башкаручы хакында ниләр сөйли? Ул үзе шундый тыныч кына, ләкин шул вакытта шуның хәтле бай эчке дөньялы, җыр телле, әле ул минем туган көнгә багышлап ниндер кызык кына шигырь дә язып биргәне, ул минем эленеп тора, нидә стенада, ниндидер романтика, шундай сагышы да бар, нидә бар. Бик теге
Мин теге гомумән үземә кызык булмаган кешеләр белән аралашмыйм да, теге пустой кешеләр белән, буш кешеләр белән. Ул кызыганым белән ул шунда галстугын тагып, гел костюм киеп, менә шулай теге бик официальный жүрсә дә, аның белән сөйләшә башласаң, ул менә шул хыялый кешегә әйләнә дә куяр. Ялгызым уяндым мин иртән, язу калган күрешмәбез бүтән. Улан үзенчә җырлый инде. Бушап калган төсе булды дөнья, әйтерсең лә яшен сукты миңа. Юк тукта, юк тукта. Мин әйтәм, опа! Мин әйтәм, җырлыйбызмы әйтәм? Биш куллап. Юк тукта, салма мине утка. Җитешмәдек бары бер минутка. Шул минутта барда чыкты юкка. Миңа шушы салкын дигән җырын китереп бирделәр Рафис Бариевичның. Шуннан башта без аны җырны яздырдык. Аннары соң инде менә берничә ел элек аның 2 ел элек клипында төшердек. Клипында күрсәтәләр һәм менә шул җыр ул ничектер бик нык популярлашып китте. Ул минем тормышның бик шундый теге ичке халәткәмә туры килә торган җыр булып чыкты шул моментта. Шундый тормышның минем авыр чагым иде. Ул анары нишләп торган тамашачы бик нык кабул итте. Ул менә төрле менә ничек дип әйтим инде. Төрле тамашачы ярата. Кайбер чакта була менә улы кешеләр генә тыңлый торган җырлар яки яшьләр генә тыңлый торган темповой җырлар дибез. Аны менә күбрәк яшьләр ярата нишләптер. Менә каядыр концерт белән барам икән салкын буламы дип сорыйлар. Бик кызыклы сюжет булды бу. Әйе, бик зур рәхмәт. Менә минем аеруча рәхмәт әйтәс килә Бәшир апага һәм Раязга. Мин турыда менә шундый җылы сүзләрен җиткергән өчен мин менә нәкъ алар әйткәнчә булырга тырышам. Рафис әфәнде, аннан соң шунда әйтеп үтәсе килә, без сезнең белән якташлар, шулай бит безне Опас якташлык җәмгыяте чыраштырды, дуслаштырды дип әйтүдә дөрес булыр. Менә үземнән тагын шунда әйтәсем килә, менә мин һәр вакыт сезгә карап сыкланам. Ничектер сез җылы итеп, рәхәт итеп сөйлисез, һәр кемне тыңлый беләсез, ишетә беләсез. Ничектер чын мәгънәсендә якташлыкның җылы бер нуры сыман. Менә әлеге җәмгыятьтәге ролегезне дә сөйләп бетсәгез иде. Беләсез, менә тыңлый беләсез дисез, сөйли беләсез дисез, мин бик зур тормышта минем өчен менә бу прокуратура органнарында хезмәт итү бик зур булды, бик зур тәҗрибә булды. Кешеләрне тыңларга да һәм сөйләргә дә мин шунда гына. Шуннан килә димәк. Әйе, шуннан өйрәндем. Инде якташлыкка килгәндә мин менә төрле районнарда йөрергә туры килде һәм якташларыбыз белән, туган ягым белән мин бик күп аралашмыйча тордым. 20 еллар минем булмады аралашуым. Һәм инде кире Казанга әйләнеп кайтканнан соң, 22 елдан соң минем күңелдә шундый бер тартылу бар иде. Казан бит инде зур шәһәр, мегаполис, монда миллионнан артык кеше дә, туганнар бар. Туганнарның да якын кемнәр бар инде, якташлар бар инде. Шуңа күрә менә шул якташларга тартылу булды. Якташлар ягыннан да ниндидер шундый җылы кабул итү булды. Мин аларга бик зур, барысына да бик зур рәхмәт сүзләрен җиткерәм. Аннан соң безнең якташларыбыздан да бик күп җырчылар бар, бик күп сәнгать эшлекләре бар. Менә алар белән дә без аралашабыз, бик яхшы, бик якын иттереп әле безнең якташыбыз Фердинат Саляхов минем берничә җырымны нәкъ шулай ук теләп башкара да, җырлаган җирендә мине нәкъ шулай ук олылап мактый. Менә бүгенге көндә инде андый дәрәҗәгә ирешкәчтән ул минем өчен дә бик яхшы, бик әйбәт. Рафис абый, менә бүлдереп тагын шунда әйтеп бетәргә кирәктер, чөнки инде тапшыруыбыз ахырына да якынлашып килә. Бик тиздән бит әле сезнең иҗат кичәгез дә якынлаша, шулай бит? Әйе, бик зур рәхмәт. Искә төшергәнегез өчен менә 12 елда беренче тапкыр мин ясаган идем. Без ясаган идек зур итеп иҗат кичәсен. Анда инде минем җырдан гына торган программа булды. Бик озак, аннан соң бик озак тынлык булды. Менә хәзер 12 елдан соң 2024 елда, Алла бирсә, бу ел тагын җыелышып, нәкъ шулай ясамакчы булабыз.
иҗат кичәсен менә әле сез күрсәтеп киткән башкаручыларда һәм башка башкаручыларның да булулары көтелә анда Алла бирсә. Һәм кызыксынган тамашачыларга килергә теләүчеләр булса, мин һәрвакыт барысында көтеп калам, бергәләшеп аралашырбыз, сөйләшербез. Ул иҗат кичәсе генә булмый, без аны якташлык белән ясыйбыз бергәләп. Якташлык белән бу чарада без инде күрсәтәсебез килә безнең якташлыгыбызны да. Һәм гомумән мине генә түгел, безнең районнан чыккан башка шәхесләрне, культура хезмәткәрләрен һәм шулай ук шагыйрьләрне, җырчыларны Алла бирсә якташларыбыз да матур итеп җыелышып килсәләр, бик матур бәйрәм булыр дип көтеп калабыз. Алла бирсә. Рафис абый, менә мин беләм, сезнең бүләгегез дә бар, шулай бит менә вакытка сыйышсак, бәлки укып та бетерсез. Беләсез, менә яңа гына чыккан иде алыштырмам кичүләрдә атларны дигән шигырьләр җыентыгы, мин моны сезгә тапшырып калдырам. Һәм менә яңа гына табадан төшкән, минем җырлардан гына торган җыентык. Бүгенге көндә инде заманча хәзер ясыйбыз. Җыентык инде менә шундый флешкада була инде. Булар берсе дә сатуда юк, кызганычка каршы. Мин инде буларны дусларга бүләк, дуслар өчен дип язган. Буларны мин бары тик дусларга гына бүләк итәм. Рәхмәт сезгә. Алланың рәхмәте яусын. Һәм шигырегезне укыйсызмы соң? Берәр шигырьнеме? Әйе. Китаптан. Ну, бу тамашаны шундый Әйдәгез, матур итеп йомгаклап куйык әле, шулай бит. Күтәренке нотада тәмамлау өчен минем бер шундый төркеле шигырь бар иде. Менә бу безнең багышлана Апас җырчыларына. Тамашачылар концертка юкка гына йөрмиләр. Игә кайткач җырчыларны шәйнәп сөйлиләр. Кемне генә шәйнәсәң дә, я башкорт, я маридан, барысы да үзебезнекеләр, кысан булса да сыйган. Калганнары кала тора, киткәннәре китәрләр, татарлары җырламаса, җырлап тора мишәрләр. Тимаевлар, Сафиннар, Фирзәрләр, Илсиярләр, шәйнәмәгез мишәрләрне, чүмәләңне ишәрләр. Җырлап йөриләр буалар, Аксубайлар, Чистайлар. Күңел ачарга вакыт юк, дөнья куат иптарлар. Арчалар, арпа чәчәләр, быза үстерә Балтач, әле ярый апаслар бар, тыңларга күңел тулгач. Балтачлар быза үстерә, арпа чәчә арчалар, йырлап йөргәндә арчалар. Апаслар, акча саный арчалар, акча саный сабалар. Менә шундый шаян шигырь булды һәм менә бундай матур нотада инде тапшыруыбызны төгәлләр. Без бик зур рәхмәт сезгә. Иҗатыгыз халкыбызга бар тик шатлык китерсен һәм сезгә алга таба да уңышлар телибез. Саубуллашабыз. Саубуллашабыз. Бик зур рәхмәт сезгә, бик зур рәхмәт тамашачыларга. Исән сау. Хөрмәтле телевизор караучылары, бүгенгә шулар иде. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр.